Qozan Kooperatив институтының Татар мәдәнияте үзәгендә татар сәүдәгәрләре һәм меценатлары эшчәнлегенә багышланган конференция булып узды. Ул Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланды. Фән көнендә татар сәүдәгәрләре һәм меценатларының үткәне һәм бүгенгесе дигән тема буенча уздырылган конкурска нәтиҗә дә ясалды. Шара Qozan Kooperatив институтының татар мәдәнияте үзәге, гуманитар фәннәр һәм чит телләр кафедрасы һәм бөтен дөнья татар эшкуарларына ярдәм итү ассоциациясе Әлки районы якташлык җәмгыяте белән берлектә оештырылды. Безнең максат менә үткәннәрдән киләчәккә күпер салдыру. Әгәр дә без бүген бу эшне эшләмәсәк, әгәр дә без бу эшне башкармасак, менә әйтик, элеккеге сәүдәгәрләр бит алар аякларына нык басып торганнар. Бәлки алар да үзләренең акчаларын шәлләгәннәрдер. Әмма дә ләкин алар дөньяви һәм дини белемгә ия булганлыктан, алар әгәр дә без татар өчен бүген мәктәп ачмасак, татар өчен татар яшәсен дип эшләмәсәк, безнең дә эшчәнлегебез бу дәүләттә булмаячак аңлаганнар. Менә безнең яшь буыннарда менә шуны аңлап киләчәктә шулай татар халкына хезмәт итәрләр дигән нияттә без бу проектны башлап җибәрдек. Конференцияны Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты директоры Радик Салихов башлап җибәрде. Узган гасырларда яшәгән меценатларның эшчәнлегенең әһәмиятенә тукталып, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Алсу Набиевага рәхмәтен җиткерде. Фәрит Уразаев үз чыгышында меценатларның эш гамәлләрен анализлап күрсәтте. Кооператив бит инде ул үзе ишү, экономик икътисади сәүдә элемтәләрен рәткә салу һәм бу традициялар бик борынгы татарда. Һәм ул гаилә бизнесы буларак та, нәсел бизнесы буларак та эшмәкәрлек белән шөгыльләнгән татар. Һәм әйтер идем, бүгенге көндә бу хәрәкәтне яңарту өчен студентларга тарих кирәк. Ә ул тарих бездә бик күркәм. Игенәчелек татарда һәр вакыт булган, элеккеге мәдәниятен, культурасын, менә шушы эшкуарлыкның, меценатлык, игенәчелекнең кире кайтарып алырга кирәк. Һәм Кооператив институттагы менә бу милли үзәк бу юнәлештә бик зур эшләр алып бара. Равил Бадахшин конференциядә үзенең укучылары белән катнашты. Быел Ишбубый мәдрәсәсенә 240 ел, Габдулла бубый туына 150 ел, Гобәйдулла бубый туына 155 ел була. Равил Навит улы бу нәсел сызган юлның дәвамлы булуы хакында сөйләде. Бүгенге конференция чынлап та менә татар сәүдәгәрләре һәм меценатлары дигән темага бик урынлы дип уйлыйм һәм монда катнашуым белән горурланам, чөнки безнең бер туган бубыйлар исемен йөртүче мәктәп директоры буларак бу авыл турында гомумән элеккесе буенча әйткән вакытта безнең авыл сәүдәгәрләр авылы булып торган. Шарада Татарстанның авыл, район, шәһәр мәктәпләре укучылары чыгыш ясады. Конкурста катнашучыларга дипломнар һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.